Сәлам, хәерле көннәр. Без Каим Насыйри урамында, бу иске бистәнең бер өлеше, һәм монда мәчетләр, кадерле урыннар тарихыбыз өчен бик тә күп. Әмма минем өчен аеруча якын булган мәчет, шундый истәлекле урын Лапанай мәчете. Һәм хәзер мин сезне чакырам безнең шушы мәчетебезгә, аның белән танышырга һәм тарихын күбрәк белергә. Лапанай мәчете 1768-69 елларда төзелгән. Бу Мәрҗани мәчетеннән соң төзелгән икенче таш мәчет. Әлбәттә, Мәрҗани мәчете һәм Лапанай мәчете төзелгәнче, таш мәчетләр төзелгәнче, монда элек тә агач мәчетләр булган дигән фаразлар бар. Алар картада билгеләнгән дә хәтта ки. Әмма таш мәчет аңлашыла ки Екатерина икенче Екатеринаның данлыклы рөхсәтеннән соң гына төзелә башлый. Һәм аның стиле бик тә үзенчәлекле. Гомумән Лапанай мәчете татар мәчетләре арасында үзенең шундый үзенчәлекле архитектур стиле белән аерылып тора. Хәтта Мәрҗани мәчете дә ул кадәр нык аерылмыйдыр. Аның копиялары, аңа охшаш мәчетләр күбрәк. Лапанай исә шундый затлылыгы белән чын мәгънәсендә барокко стиленә туры килү белән аерылып тора. Һәм игътибар итсәк, менә мәчетнең тышкы бизәлешендә, күренешендә шундый кызыклы элементлар бар. Өстән асылып та торган кызыклы эшпишмакларны атыйлар сталактитлар дип, сталактитларга охшатып ясалган алар. Мәчетнең архитекторы кем булуы билгесез. Гомумән ул чорда булган архитекторларның исемнәре мәгълүм түгел. Әмма без аны тәгаен итәбез, архитектор рус кешесе булган дип. Һәм инде ул Мәскәүдәге, Питердагы кайбер биналардан илһам алган булса кирәк. Әйткәнемчә, мәчет татар стилендә түгел. Бу әлбәттә бәхәслерәк фикер булырга мөмкин, татар стиле гомумән нәрсә ул. Әмма менә бу барокко әлбәттә ул безгә Европадан, рус архитектурасыннан килгән юнәлеш бу очракта. Әмма әлбәттә аның татарга туры килгән төп элементы бар. Димәк, ул заллы мәчет. Төзелгән вакытта ул бер заллы мәчет булган, аның манарасы булган, манарасы түбәсеннән чыгып тора. Бу шул чордагы күпчелек татар мәчетләренә хас булган традиция. Без хәзер Лапанай мәчетенең эчендә һәм мәчетнең башка барлык Казан мәчетләреннән дә аерылып тора торган бик кызыклы ягы бар. Анда аның төзелешендә зур хата киткән һәм хәзердә мәчет кыйблага дөрес карамый. Тиешле 15 градус авышлык урында, көньяктан көнбатышка 15 градус авышлык урында мәчеттә 23 градус авышлык куелган булган төзелгән вакытта, һәм әлеге хатаны инде бинаны төзәтмәгәннәр, бары мәчет эчендә намазга юнәлешенә дөрес билгели торган булганнар. Һәм хәзердә, әгәр дә игътибар итсәк, мәчетнең келәмнәре, нәкъ менә келәмнәре кыйблаганы дөрес күрсәтә. Ә инде михрабка карап укысаң, намазың дөрес булмаячак. Лапанай мәчете 1768 елларда төзелә. 1872 елда анда була зур реконструкция. Мәчет, тарихи мәчет, мәчетнең беренче өлеше ул менә шушы ноктада тәмамланган булган. Монда аның булдыры, керә торган урыннары булган, ул кыскарак мәчет булган. Ләкин шуннан да менә мәчет мәхәллә үсә, байлар арта, монда йөрүчеләр арта һәм мәчетне киңәйтергә кирәк дигән фикергә киләләр. Һәм 1872 елда мәчеткә төзелә шундый яңкырма. Менә бу өлеше аның безгә инде аны яңкырма дип әйтү авыр. Бу теге шанда мәчетнең үз өлеше сыман булып тоела, ләкин бу тарихтан карасак соңрак өстәлгән өлеше мәчетнең. Һәм инде шул реконструкция вакытында, ул реконструкцияны ясаган архитекторның исеме билгеле, ул Петр Романовский. Шул чорда бу өлеш төзелә, манара яңартыла. Һәм әгәр дә без чагыштырсак 19 гасыр башындагы рәсемнәр белән хәзерге Лапанай мәчетен, без анда шунда аерманы күрәбез. 1872 елда барган ремонт барышында кыйма төзелә, таш кыйма төзелә, һәм кыйма белән бер рәттән мәчеткә менә шундый үзенчәлекле яңкырма бина, аерым бина төзелә. Ул кибет ролен үти. Хәзерге вакытта монда мәчетнең тәһарәтханәләре урнашкан, ул хәзердә кулланыла. Мәрҗани мәчетеннән аермалы буларак, Лапанай мәчете совет вакытында бер дә рәхәт күрми. Бәлки байлар белән бик бәйле булганга күрә микән, ләкин бу мәчетне 1930 елда ябалар һәм япканнан соң анда бик шундый җитди үзгәрешләр башлана. Беренчедән 2 катлы мәчет 3 катлыга әйләнә. Аның өстендә гөмбәзле түбәсен җимерәләр, манараны сүтәләр, тәрәзәләр сан арттыралар һәм 3 катлы бинага әйләндерәләр. Бу бинада балалар бакчасы эшләгән һәм бу тирәдә яшәүчеләрнең балалары монда тәрбия ала торган булган. Шул ук совет чорында менә
җитди архитектура үзгәрешләре бер рәттән монда әле бизәлешендә үзгәртәләр, һәм менә без хәзер күргән бизәлеш ул барыбер соңрак яңартылган бизәлеш. Бик күп декор элементларын Совет чорында юкка чыгаралар, һәм менә без чын мәгънәсендә 19 гасырда булган мәчетнең тулы бизәлешен бүгенге көндә күрә алмыйбыз. Һәм бары тик 90-нчы еллар ахырында башланган, 2011 елга кадәр дәвам иткән зур масштаблы реставрация эшләре барышында гына элеккеге рәсемнәргә, кайбер аңа фотоларга карап кына аларны яңарта алдылар. Гомумән, әлеге мәчетнең яңадан мәчеткә әверелүе, аның менә шундый матур бизәк булып шәһәребезгә кайтарылуы, мөселманнарга кайтарылуы ул зур батырлык. Монда әлбәттә мәчеттә 90-нчы еллардан башлап эшләгән кешеләрнең роле зур. Күпмендер вакыт әлеге мәчеттә 90-нчы еллар уртасында Мөхәммәдия мәдрәсәсендә эшләп ала, һәм шуннан соң инде мәчетнең тулысынча реставрация процессы башлана. Монда Вәлиулла хәзрәт Якубның роле бик зур. Ул әлеге мәчетнең имам хатибы да иде, һәм нәкъ менә шушы мәчет ихатасында аның җиназасы да укылды, ул һәлак булгач. Инде хәзерге вакытта мәчеттә Вәлиулла хәзрәткә багышланган кечкенә генә музей эшли. Вәлиулла хәзрәт Якуб безнең татар халкының тарихында шундый кызыклы роль алып тора торган шәхес. Ул 90-нчы елларда Татарстанда диннең яңарышында зур хезмәтләр куйган, иман яшьләр мәркәзен оештыручы буларак, һәм шул мәркәздән барга килгән иман нәшрияты, һәм иман нәшрияты шуннан да меңнән артык исемдә төрле китаплар чыгарган. Дингә 90-нчы елларда, 2000-нчы елларга килгән Татарстан кешеләре, төрле илләрдә яшәгән татарлар Имам Камил теге яки бу рәвештә китаплардан танышкандыр. Һәм нәкъ менә шушы мәчетнең яңадан кайтарылуында, аның реставрациясендә ул шулай зур роль уйнаган. Менә ул 2012 елда шаһит булды. Һәм инде аның эше хәзер дәвам итә. Әлеге мәчет каршында кибет тә бар, һәм нәшрият та үзенең эшен акрынлап булса да дәвам итә дип беләм. Инде минем үзем өчен мәчетнең шундый якын булуында төп сәбәпче Вәлиулла хәзрәт, чөнки Вәлиулла хәзрәтнең үзенчәлеге бар иде. Ул бик күп яшьләрне аралаша иде, һәм яшьләрне дингә чакыруда да, аларны төрле яктан ачуда да тырышлык куя иде. Һәм минем дә тормышымда ул гаять зур роль уйнады. Үзенә күрә бер остаз буларак, һәм инде аның истәлеге буларак бу мәчет, бу урын миңа бик тә якын. Һәрбер мәчетнең диярлек мәдрәсәсе булган, һәм Апанай мәчетенең дә үзенең мәдрәсәсе булган. Ул Күл буе мәдрәсәсе дип аталган, аның башка исемнәре Касымия һәм хәтта Галләмия дигән исемдә булган. Әлеге мәдрәсә 1771 елдан эшләгән. Шул ук 1870 елларда менә шушы матур бина төзелә, аның шул архитекторы шул ук Романовский. Һәм бу мәдрәсә безнең милләтебезгә бик күп шәхесне биргән. Чөнки монда Максудилар да, Гаис Исхакый да, Абзал Шамовлар, гомумән 19 гасыр ахырында, 20 гасыр башында булган Казан шәхесләренең күбесе бу мәдрәсә аша үткән. Ни өчен шулай булган? Чөнки кадими мәдрәсәләр арасында Касымия мәдрәсәсе иң көчле мәдрәсә булган. Әлбәттә, 20 гасыр башына ул җәдиди мәдрәсәгә әверелә әкренләп, әмма 19 гасырда, мәсәлән 1870 елларда ул шулкадәр кадими була ки, хәтта монда рус телен укытуны мәҗбүриләргә тырышкан вакытта, бу мәдрәсә шәкертләре килгән укытучыны борып җибәреп, аңа бик каршы чыгалар, һәм ул елларда монда бик авырлык белән генә рус телен укыту кертелә. Моңа хәтта губернатор катышырга мәҗбүр була, һәм бик зур хәйләләр аша гына мәдрәсә шәкертләренә өстәмә белем буларак рус телен укыту кертелә. Инде 20 гасыр башында монда Әхмәт Хали Максуди да укыта, монда Зәки Вәлиди да укыта, Гафур Ахмәтов да белем бирә, һәм инде ул шундый заманча көчле мәдрәсә булып кала. Хәзерге вакытта монда мәдрәсә юк дип беләм. Әмма бу бинаның һәм аның тирәсендә туарга мөмкин булган шундый бер мөхитнең киләчәге булырга мөмкин. Апанай мәчете Апанаевлар өчен гаилә мәчетенә диярлек әверелә, чөнки Апанаевларның бик күбесе шушы районда, шу тирәлектә яши. Алар шундый бик күп булалар. Берничә тармакка бүленәләр, чөнки нәсел 18 гасырдан башлап киңәя, ишәя, һәм алар барысы да сәүдәгәрләр, байлар
һәм меценатлар. Әлеге утарда йортта Апанаевларның бер тармагы яши. Гомумән әлеге нәсел вәкилләре арасында Сабын белән, Сәхтиян белән сәүдә итүчеләр дә була, үзләрен төрле сәүдә өлкәләрендә сынап караучылар да була, һәм әлбәттә сәясәт өлкәсенә кереп китүчеләр дә була. 20нче гасыр башында алар иҗтимагый сәяси тормышта да зур роль уйный башлыйлар. Һәм әлбәттә әлеге активлык, әлеге шушындый зур эшчәнлек Совет чорында аларга каршы уйный. Апанаевларның бер вәкиле Мөхәммәд Бәдретдин исемлесе Төркиягә качырга өлгерә, һәм анда 23нче елда вафат була. Әмма Мөхәммәд Бәдретдинның монда калган улы лагерьларга сөрелә һәм Акчыкта атып үтерелә. Ләкин Апанаевларның истәлеге Казанда саклана, чөнки Апанай мәчете беренче чиратта алар белән бәйле буларак карала. Шуннан да алар мәчетнең тормышында зур роль уйнаганнар, үзләренең кайбер байлыкларын мәчет файдасына тапшырганнар. Мәсәлән, Апанаевлар белән Үтәмешевларның уртак милке булган бер табыш йортын алар мәчеткә вакытлы тапшыралар һәм табыш йортыннан килгән барлык керем мәчетнең чыгымнарын капларга китә торган булган. Шулай ук мәдрәсәдә Апанаевлар хисабына яшәгән. Кыскасы, бу шәхесләр безнең хәзерге яшәеш өчен, хәзерге тормышыбыз өчен үрнәк кешеләр. Татар дөньясы ничек яшәргә тиешлеген безгә алар шулай күрсәтәдер. Әгәр дә син Аллаһ хөкеме белән, Аллаһның әмере белән байлык туплагансың икән, син аны Аллаһ юлында сарыфта итәргә тиешсең дигән идеяны безгә искә төшереп торалар. Казанның тарихи урыннары безнең бөек шәхесләр белән бәйле истәлекләре бихисап. Аларны күбрәк белергә һәм әлбәттә ул урыннарны күбрәк зират итәргә чакырам. Чөнки күбрәк белгән саен без шушы үзенчәлекле мөхитне үзебезгә сеңдерә алабыз һәм шуннан да безнең катлаулы 21нче гасырда татарлар булып кала алабыз.